Исәмсез эфирда яңалыклар тапшыру атнаның соңгы эш көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Бүгенге төп темаларыбыз. Сынау сәгатьләрдән киләчәк өчен тавыш бирәчәкбез. Чаллы 18 сентябрьдә узачак сайлауларга әзерме? Гызырыңны теләк тәкъдимеңне җиткергә өлгердеңме? Мобиль җәмәгать пунктларының Чаллыда бүген соңгы эш көне. Чаллы янында коточкыч фаҗига, үз йортларында 2 пенсионерны атып үтергәннәр. Россия Федерациясының 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасына депутатлар сайлау көне якынлаша. 18 сентябрь бердәм тавыш бирү көне. Әлеге мөһим вакыйга уңаеннан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итте. Хөрмәтле ватандашлар, уважаемые татарстанцы, завершается избирательная кампания по выборам депутатов Государственной Думы Российской Федерации. За этот период поступило большое количество предложений избирателей. Хочу заверить вас, что на их решение будет нацелена работа всех органов государственной и муниципальной власти. Сайлаучылар кірткән тәкъдимнәр югары дәүләт органнары эшендә исәпкә алынсын өчен барлык кирәкле чаралар күрелер. Благоприятными предпосылками для нынешних выборов стали позитивные итоги развития экономики республики. У нас открываются новые школы и детские сады, парки, скверы и набережные, важные объекты социально-культурной сферы. Ата-бабаларның бай рухи һәм мәдәни мирасы кешеләрне якынайта. Без аңа таянабыз. Уважаемые избиратели, у нынешних выборов особый формат. Мы не просто выбираем Нижнюю палату российского парламента, мы определяем направление развития нашей страны на ближайшие 5 лет. В Татарстане живет мудрый и уверенный в своих силах народ. Работая в единой команде, нам по плечу самые сложные и амбициозные задачи. Уверен, 18 сентября вы примете участие в голосовании и поддержите тех, кто будет достойно представлять нашу республику в новом составе российского парламента. Великой Россию делают сильные регионы, такие как наш Татарстан. Дорогие друзья, от души желаю вам и вашим семьям счастья, добра и благополучия. Кадерле дуслар, сезгә исәнлек, бәхет һәм имин тормыш телим. Чаллы көчле Татарстан бердәм Россия эстафетасын кабул итте. Әлеге патриотик чара август башында ук старт алган иде. Аерым вакыт эчендә депутатлыкка кандидатлар һәм Дәүләт Думасы депутатлары республиканың 45 районында булды. Очрашуларда алар халыкны борчыган сорауларга җавап бирделәр. Киләчәккә планнар билгеләделәр. Беренче курска укырга керүчеләр бәйрәмендә көтмәгәндә сәхнә янына ук автобус килеп туктады. Азатлык мәйданында халык ышанычларын 7 меңләп кеше каршы алды. Бердәм Россия фиркасы әгъзалары яңа гына һөнәри белем алырга укырга кергән беренче тапкыр сайлауга баручыларны тавыш бирде, актив катнашырга өндәде. Дөрес сайлау эшләрсез дип ышанып калабыз. Әйдәгез бердәм булыйк. Бергә булыйк. Бәйрәм белән сезне. Партия командасы соңгы елларда ирешкән уңышларга бераз нәтиҗә ясады. Алар шәһәрдәшләргә сайлауларның халык киләчәге өчен зур урын алып торуын аңлатырга тырышты. Наша республика шагнула далеко вперед, и она сегодня по праву является ведущим регионом нашей необъятной страны. Особое место в нашей республике занимает автомобильная столица нашей страны, наш замечательный город Набережные Челны. И за эти годы, благодаря усилиям и поддержке президента Республики Татарстан, мы сегодня видим, как преображается город. Для нас день выборов – это не выбор между политическими течениями. Это референдум о доверии тому курсу, который проводит наш президент, наш лидер и его команда. Это мандат на продолжение тех преобразований, направленных
на развитие республики. Очрашу барышында шәһәрдәшләр мөмкинлектән файдаланып борчыган сорауларын бирергә ашыкты. Мисал өчен Рябинушка поселогында яшәүчеләр канализация юклыгы назарланды. Бу проблеманы хәл итү юлларын эзләргә вәгъдә иттеләр. Икенче шәһәрдәшебез 36-нчы микрорайонда мәктәп кирәклеге турында хәбәр итте. Бу сорауга да җавап озак көттермәде. Ул күпләр өчен сюрприз булды. Инде октябрь аенда ук төзелеш эшләренә тотынырга телиләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 18 сентябрьдә Урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр көне, әмма Түбән Кама милли паркында эшләүчеләр бу көнне ял итәргә җыенмый. Якшәмбе алар янгын булган урында агачлар утыртачак. Исегезгә төшерәм, 31 августта Ярбуй паркында янгын чыкты. Ут йөзләгән квадрат метр мәйданны чолгап алды. Хәзер исә урманчылар яшеллекне янәдән торгызачак. Алабуга һәм якын тирәдә яшәүчеләр 18 гасырда иҗат ителгән иконаларны күрә ала. Алабуга дәүләт музей тыюлыгы күргәзмә залында Невьянск шәһәреннән иконалар алып килделәр. Экспонатлар арасында оригиналлар да, репродукциялар да бар. Иконалар бик кыйммәт бәяләнә. Аларны төрле шәһәрләргә күчереп йөртер өчен махсус шартларны үтәргә кирәк. Шуңа да Невьян иконалары күргәзмәсе сирәк күренеш санала. Алар белән хәбәрчебез Гүзәл Шихапова танышып кайтты. Иконаларны Свердловский музейнан алып килделәр. Коллекция иң кыйммәтле фонд булып тора ди белгечләр. Аларны ясаганда кыйммәтле ташлар һәм алтын кулланганнар. 18 гасырдан калган мирас бик кыйммәт бәяләнә. Музей хезмәткәрләре бәясен дә сер итеп саклый. Эти иконы создавались на Урале в 18-19 веках. Именно в этот период на Урале было найдено золото, были обнаружены многие самоцветные драгоценные камни, и поэтому у иконописцев было огромное поле для деятельности, для творчества, то есть богатые заказчики обеспечивали самым лучшим. Невьянскида ясалган иконалар айырылып тора. Икона язу буенча айрым штамплар барлыгына да карамастан, алар ачык төсләрдә булуы һәм һәр детальның айырмачык күренеп тору белән игътибарны җәлеп итә. В нашем музее они сохранились и они спаслись от гибели, эти иконы, потому что были созданы условия для хранения, и они были отреставрированы. Кроме того, выяснились искусствоведческие аспекты написания этих икон. Күргәзмәдә шулай ук Урал якларында яшәүчеләрнең көнкүреш предметлары да тәкъдим ителә. Иконалар күргәзмәсе 10 ноябрьгә кадәр Алабуга музей тыюлыгында узачак. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Мобиль пунктлар бүген соңгы көн эшләде. Белгечләр шәһәрдәшләрнең зарларын, теләкләрен ай ярым дәвамында теркәп барды. Чираттагы күчмә пункт Яңа шәһәрнең 58-нче комплексында һәм Алан базары янында урнашты. 58-нче комплекста яшәүчеләр зур проблемалар юк ди. Маршрут транспорты йөрешеннән ҡәнәғәт идарә итүче оешмалар яхшы эшли ди шәһәрдәшләр. Шулай да депутатларга әйтәсе сүзләре бар. Чтобы садик поменьше платили. Потому что очень-очень дорого садик. Даже узнаешь, например, в других городах очень дешево. У нас в Татарстане очень дорогие садики, 3000. Как бы, ну вот у меня, например, 3 детей, для нас как бы проблема так платить. Тұрға скамейкалар юк, детский площадкалар бик начар, қарақ залана, тошқына. Біздің депутатларға шуны әйтәсе килә. Мондый пунктлар шәһәрдә айдан артык эшләде. Белгечләр эре сәүдә нукталары янында да, ишек алларында да халыкны кабул итте. Иң күп зарлар торак коммуналь, белем бирү, сәламәтлек өлкәсенә кагыла ди белгечләр. Если судить, сколько мы собрали наказов по городу Набережные Челны, то на 10 сентября составила цифра 179 наказов. Если же судить в целом по Набережно-Челнинскому избирательному округу, то эта цифра составила 567 наказов. Это очень много, большая цифра. Проведена очень огромная работа, мы пытались дойти до каждого. Шәһәрдәшләрнең гозерләре игътибарсыз калмаячак, белгечләр һәр теләкне сорауны теркәп бара. Ай ярым эчендә кайбер проблемалар чишелештә таба башлаган инде. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Сайлауда һәр тавыш мөһим. Республикага исә дәүләт думасында үз позициясын ныгыту кирәк. Сайлауда Татарстан халкы никадәр актив катнашса, думада депутатлар саны шул кадәр күбрәк булачак дигән сүз. Республика мәнфәгатьләрен федераль дәрәҗәдә якларлык, ышанычлы кандидатлар өчен тавыш бирү кирәк. Моны сәясәтчеләр дә, төрле оешма җитәкчеләре дә, шәһәрдәшләр дә раслый. 18 сентябрьдә Чаллыда 34 сайлау участогы эшләячәк. Тавыш бирү 2 бюллетень буенча оештырылачак. Ак бюллетеннарда 14 партия тәкъдим ителәчәк. Яшькелт төстәге бюллетеннарда Ярчаллы бер мандатлы округыннан кандидатлар фамилиясе урын алачак. 400 меңгә якын шәһәрдәшебезне илнең киләчәген билгеләүдә катнашырга чакырганнар. Катнашу кирәк. Бу үз-үзеңә ихтирам.
өзіңнің тұрмышыңда мақсатың бар екен деген сөз, һәм өзің шыннап та кирәк дип сайлаған, шуңа сәбәпләр табып кешеләрне сайларга мөмкинлегең бар. Бу бик зур мөмкинлек, булай кара, дөресен әйткәндә. Дәүләт думасына депутатлар сайлау дөрестән дә җаваплы эш, чөнки республика мәнфәгатьләрен кайгырта алырлык, федераль бюджеттан шәһәр һәм авыллар үсеше өчен финанс ярдәме җәлеп итәрдәй кеше кирәк дип белгечләр. Моның өчен сайлауларда күбрәк кеше катнашу мөһим. Шәһәр мэры Наил Мәһдиев сайлауларга иртән үк барам дип белдерде. Те государственные траты на подготовку и проведение выборов, они бы себя оправдывали. Большое количество финансовых ресурсов по стране в целом и по Челнам в частности выделяется по государственной линии. Большое количество людей мы отвлекаем на подготовку и проведение выборов. Так, большое количество транспорта привлекаем. Но результат же должен быть. Сайлауларга киткән чыгымнарны бары тик халыкның тавыш бирүдә актив катнашуы гына аклаячак. Сораштыру күрсәткәнчә шәһәрдәшләр моңа җитди карый. Барабыз обязательно, Алла бирсә. Хөкүмәт ясаган бит инде. Мин нинди булса да начар кеше түгел бит. Шул бөтен кешедә барасы юлдан бара торган бабайны мин. Я живу в этой стране и считаю, что обязан проголосовать. Это мое право, мое дело. Конечно, пойду. Но как можно не ходить? Конечно, решается очень многое. Обязательно пойду. Обязательно. Всегда хожу. С 18 лет. Обязательно пойдем, мы с мужем и вся наша семья. Ведь от этого зависит наше будущее. Сайлаулар иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр дәвам итәчәк. Иртәгә илдә тынлык көне, агитация тыела. Бу халыкка кандидатларны сайлар алдыннан фикерләрен туплар өчен кирәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Валентин Красильников, Яңалыклар. Кичә кич белән Чаллыдан 20 чакрым ераклыкта урнашкан нефтебаза поселогында үз йортларында 2 пенсионерның мәетен табалар. Аларны атып үтергәннәр. 55 яшьлек хатын кызның шигәсендә пуля эзе, ә инде 57 яшьлек ир-атның авызына атканнар. Фаҗига урынында кече калибрлы винтовка да була. Хәзер әлеге хәл буенча җинаять эше кузгатылды. Пенсионерның 29 яшьлек улыннан сорау алганнар инде. Тикшерүчләр бер үк вакытта берничә версияны тикшерә. Беренче тапкыр беренче курска Чаллыда әле яңа гына студент исемен алган яшьләр бәйрәме үтте. Ул беренче тапкыр зурлап Азатлык мәйданында оештырылды. Егетләр һәм кызлар өчен төрле бәйгеләр оештырылды, кыйммәтле призлар да уйнаттылар. Азатлык мәйданында халык күп һәм бик күңелле. Бирдә беренче курс студентлары бәйрәме. Алар өчен зур концерт, конкурслар, интерактив уеннар оештырылды. Студентлар бик теләп ретро машиналарны да карады. Чаллы вузлары күргәзмәсе белән танышты. Мне очень нравится этот праздник, День первокурсника, так все хорошо проведено. Очень много людей, много студентов. День первокурсника – очень важное событие, так как студент вступает в новую жизнь, и этот праздник нужно отметить с достоинством. Беренче курс көненең генераль партнеры Таттелеком компаниясе бәйрәмгә килүчеләр бирдә үк Летай операторының мобиль сим-карталарын алу мөмкинлегенә ия булды. Кулланучылар арасында популяр тарифларның берсе номер 1. Это 6 рублей в день, 180 рублей в месяц, безлимитный интернет 4G на скорости до 30 мегабит в секунду, безлимитные звонки внутри сети и также безлимитный СМС. Мы являемся лидерами проводных услуг связи в Республике Татарстан. Сейчас мы 2 года назад вышли на рынок мобильной связи и рассчитываем в ближайшие 2-3 года стать тоже лидерами в республике. Бәйрәмнең иң көтелгән өлеше кыйммәтле приз автомобиль тапшыру булды. 6 августтан 31 августка кадәр Таттелеком һәм Летай мобиль элемтәсенең бренды Летай в Рио акциясын оештырды. Әлеге конкурс безнең спортчыларга көч бирү максатыннан Рио-де-Жанейродагы Олимпиада уңаеннан үткәрелде. Конкурста теләге булган һәркем катнаша алды. Моның өчен бары тик балансны кимендә 300 сумга тулыландырырга һәм призлар уйнатуга махсус код алырга кирәк иде. 30 меңләп кеше арасында бер җиңүче. И вот он, заветный сундучок с ключами от автомобиля! Фәридә Миңнегәрәева Kia Rio-га ия булды. Интернет моддем счетын тулыландырып, ул үзенә мондый бәхет елмаясын уйламаганда. Мин иң бәхетле кешедер бүгенге көндә. Белмәенчә, шушындый машина миңа бүләк иттеләр. Мин бик нык шат. Бик зур рәхмәт Таттелекомга. Фәридә юнә үзенең өр-яңа автомобилендә кайтып китте. Студентлар һәм бәйрәмгә килүче һәркем өчен бәйрәм дәвам итте.
Бүгінгі менә шулар, киләсе очрашларга кадәр мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.